Лев Васильевны КамАЗның атасы дип атыйлар. Аны хәтерлиләр, данлыйлар һәм аның белән горурланалар. Туган көнендә дә кабри янына танылган җитәкчене хөрмәтләп чәчәкләр китерәләр. Иң авыр вакытларда, иң беренче иншалла yerinde КамАЗны тизеп, илебезгә данлыкландырган кешеләрнең берсе. Аның эшләгән эшләре Татарстан yerinde билгеле. Халык аны белә, тарихка кереп калды. Безнең җиргә, чөнки без аны инде әйтә торган эксез Татарстан кешесе дип. Үзе исән чакта ук Яршалыда Лев Васильевка һәйкәл ачалар. Монда ул кер, уйчан, башын югары күтәргән халәттә. Бюстка Васильевның минем тормышымда КамАЗ булуы үзе бер бәхет. Миңа гаҗәеп мөмкинлек бирелде дигән сүзләре язылган. Мы строим КамАЗ. 1969 елда нәкъ менә Лев Васильев җитәкчелегендә автогигант төзелә башлый. Ул иң авыр чорда Яршалыда кыр уртасында шундый зур предприятиене аякка бастыра һәм заводны 12 ел җитәкли. Шушы вакыт аралыгында республикада 300 меңләп йөк машинасы җитештерелә. Это по существу то, что я там был зампредом Госплана, то, что я был министром. Все-таки лебединая песня — это КамАЗ. Соңрак ул Мәскәүгә күченә. СССРның автомобиль сәнәгате министры урынбасары, җиңел һәм азык-төлек сәнәгате өчен машина төзелеше министры вазифаларын башкара. Лев Васильев социалистик хезмәт герое. 2 тапкыр Ленин ордены, 3 тапкыр хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнгән җитәкче. 2020 елда Рөстәм Миңнеханов Лев Васильевның машина төзелешендәге зур хезмәтен исәпкә алып, республиканың иң зур бүләген Татарстан алдындагы казанышлары өчен ордены белән бүләкләгән иде. Эту награду, нашу награду, высшую награду Республики Татарстан вручить здесь. Конечно, мы очень желали все это сделать в Челнах, в республике. Большие мероприятия мы провели и 5 числа и 13 числа. Вас не хватало, но вы всегда были с нами. Лев Васильев автокала төзелешенә дә мөһим өлеш кертә. Шәһәр КамАЗ заводы белән бергә күтәрелә. Васильев эшләгән чорда Яршаллы һәм Зәйдә йөзләгән торак йорт, 27 мәктәп, 55 балалар бакчасы, ял итү лагерьлары, ашыгыч ярдәм хастаханәсе, кунакханәләр салына. Мое будущее уже было предрешено. Республика сәнәгате үсешенә зур өлеш керткән легендар шәхесләрнең тагын берсе Түбән Камадагы шиналар предприятиесенең беренче җитәкчесе Николай Зеленов. Аны шина заводының генералы, остазы иде диләр. Ул Воронеж шиналар заводының җыю цехы мастерыннан алып, баш инженер урынбасарына кадәр күтәрелә. Аннары 1971 елда Түбән Камада төзелә башлаган предприятиегә директор булып килә. Оешма белән 27 ел дәвамында идарә итте. Когда есть коллектив профессионалов и знатоков, и целеустремленных, да, можно сделать. Дети работают уже, те, кто начинал. Традиции переходят. Профессиональные традиции. Николай Зеленовның хезмәте Татарстан һәм Россиядә генә түгел, чит илләрдә дә югары бәяләнә. Унлап хөкүмәт бүләге, мактаулы исемнәре, орденнары бар. Ул шиналар заводын төзүче буларак кына түгел, шушы оешмада эшләячәк яңа буынны тәрбияләгән шәхес буларак та тарихка кереп калачак. Инзилә Хөсәенова, Яңа гасыр каналы.